Ике көн дәвамында 3 районның сәләтле балаларын бер сәхнә берләштерде. Зәйдә Созвездие Йылдызлык Республика фестиваленең зона туры Татарстан йолдызчыкларын барлады. Фестивальне тантаналы ачуда катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев сәламләде. Ребята, хорошего вам выступления, чтобы сегодня вы на этой сцене продемонстрировали, как я уже говорил, все то, чему вы учились, чтобы ваши хореографы, ваши преподаватели получали истинное наслаждение от того, что вы будете делать на этой сцене. Вот когда вы выходите на эту сцену и сверкаете сокровищем своего таланта, в вас горит свет этой любви, ваших бабушек, дедушек, мам, пап, ваших педагогов, ваших одноклассников. Вы знаете, все зажигается светом и красотой. Зажигается? Зажигается. Кайсы җырлый, кайсы бии, сәхнәдә могҗиза. Йылдызлык фестивале быел 24-нче тапкыр үткәрелә. Вокал-соло, вокал-ансамбльләр, хореография, конференц номинацияләре буенча нәни йылдызлар үз талантларын күрсәтте. Вместе с ней, вот туда, вместе с ней, ага, сюда, раз, два. Каприз бию ансамбле ел сайын яңадан-яңа чыгышлары белән жюрины шаккаттыра. Быел да чарага зур тырышлык куеп әзерләнделәр. Ямлы костюмнары, мәгънәле биюләре белән тамашачыны сокландырдылар. Талантлы биючеләр бу фестивальдә дә җиңүчеләр рәтендә. Мирный дом приснится, не смотрите так, сестрицы, верю, их спасете птицы. Берсеннән-берсе талантлы айрым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын таләпчән жюри бәяләде. Концерт номерларын нәфис сүз осталары игълан итеп үз осталыкларын күрсәттеләр. Үз номинацияләрендә иң яхшы дип сайланганнар гала концертта чыгыш ясаячак. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.